Башкарма комитеті рәйісі орынбасары Қадірия Рәйісовна Идрисованы шақырам. Хайырлы кеш, құрметті тамашашылар, өзіміздің мақтанышылар, келген әдебиет сәнғат әһелләребез. Менә бүген безнең бик матур гына тамаша булды. Инде мондагы фикерләр бер җипкә сузылып, алтын җипләр белән бәйләнеп, үрелеп алып барылды. Без инде Сабиның алтын йомгагы бәйләмен, җип бәйләмен әкренләп-әкренләп сүттек. Күрәсез анда безнең уйлавыбызча үшә төрле вакытлары булгандыр. Аның инде гади җиптән үрелгән җирләрдә булгандыр. Ә минем уйлавымча инде Сабиның тормыш йомгагы күбрәк алтын җепләрдән бәйләнгән. Һәм инде бик күптән аралашкан кеше буларак, индусави агабыз буларак, минем чынлап та барлык монда сөйләгән чыгышларга кушылып әйтәсем килә, индусави чынлап та пак күңелле кешесез. Менә шул пак күңеллеге сезнең, менә бүген хакимият башлыгы безнең әйтеп китте бит, ничә яшь микән дип сорау куйдым мин ди. Ничә яшь икән дип аптырап калдык ди. Менә без инде сабысының белән 11 елдан артык аралашабыз. Мин дә чынлап та сезгә 70 яшьтә дип күз алдыма китермәдем. Үзем дә андый сорау булгач үзем дә югалып калдым. Чынлап та инде сабыга ничә яшь икән саган? Бирәсе килми сезгә ул 70 яшьтә. Менә шул күңелдәге аклык сезнең, паклык өлкәнгән яшьтә булуга карамастан, сезнең йөзегезгә менә шушы яшьлек нурлары сибә. Әйтәләр бит, өлкәнегән кеше матурая бара, кайбер кеше диләр. Әнә олар инде безнең ак күңелле, пак күңелле кешеләр. Менә инде сабысы шундый кеше.
Инде минем шын күлдән сезнең гойләгезге Дония апага, менә кайткач әйтегез рәхмәт. Сезне шушайтып саклауга һәр кешенең үзенең гойләсендә тылы була. Тылы булганда гына кеше һәр вакыт кешеле була. Менә шул тылыгы сезнең кешеле. Дания апага, һәм инде сез бит инде бер малай бер кыз үстергән кеше. Сез үзегез әдәбиятта безне зәңгәр экраннар аша әдәбият белән һәм инде сүзләрегез аша безнең күңелләребезне дәваласагыз, халыкның күңелен дәваласагыз, сезнең балаларыгыз бик тә уңган булган улыгыз, кызыгыз һәм улыгыз алмас кешеләрнең җанын дәвалаучылар. Алар безнең табиблар. Менә шуңа күрә инде минем сезгә бик тә зур рәхмәтне кире кабат шушы Актаныш халкыннан монда безнең яшьләребез утыра. Безнең быел кадет мәктәбе ачылды Актанышта. Бу авыл балаларын тагын бер кат җыйнарга, тупларга, бергә тәрбияләргә һәм инде төрле яклап аларның сәләтен ашырга мөмкинлекләр бирде дип уйлыйм мин. Һәм шушы балалар да барсызалар бүген монда утыралар. Без аларны шуның өчен чакырдык та. Таныша торсыннар, аңлый торсыннар, белә торсыннар безнең нинди кешеләребез бар икәнне. Һәм инде аларның күңеленә әнә ул инде сезнең алтын җепләрегезнең аларның күңеленә сарый бара. Шуңа күрә минем кабаттан сезгә шушы тамашачылар исеменнән чын күңелдән рәхмәт белдерәсем килә инде сабый. Һәм дә менә бүгенге сәхнәдә әзерләгән үзебезнең мәдәният хезмәтләренә бик зур әһәмият итәсем килә барлык халык исеменнән. Чөнки алар әле без теге атнада гына җомга шимбә көнне Казанда булган үзебезнең уңыш бәйрәмендә 200-дән артык кеше барып, аның инде 50-се мәдәният сәнгать хезмәткәрләре анда аерым программа күрсәтеп, менә иртәгә без Алла берсә тагышып китәбез 120 кешелек коллектив белән, иртәгә булачак андагы, берсе көнгә булачак андагы көрәш бәйгесен ашу җибәргә безнең районга кушылды һаман шушы сәнгать хезмәткәрләре безнең әзерли. Һәм бүген булган тамашаны күреп торасыз, шушы 2 атнада үтмәде безнең 3 менә шушындый матур-матур кишене тамашачыны әзерләндерүчеләр алар. Операторлардан алып, бүтән сәнгә үзебезнең мәдәният хезмәткәрләренә, алар китапханәчеме, алар мәдәният өлкәсендә эшләүче сүз остасымы, бию остасымы, җырчыларыбызмы, һәр берсенә сезнең исемнән рәхмәт әйтәсем килә. Бик зур рәхмәт сезгә, кызлар, егетләр. Һәм дә инде 3-нче рәхмәтне әйтәсем килә бүген шушындый кичәдә зурлап безнең үзебезнең индусавиябызны зурлап, индусавияле тагын бер нәрсә мин сезгә әйтергә онытам. Безнең индусавия шул ягы белән дә бик кадерле. Менә безнең яшь журналистлар елдан ел арта бара үзебезнең районда чыккан язучыларыбыз, Язучылар союзына кабул ителә бара яшьләребез. Менә алар белән һәрвакыт без сөйләшәбез, аралашып яшибез. Мин һәрвакыт аларга әйтәм: егетләр, кызлар, сез бер вакытта да туган ягыгызны онытмагыз. Чөнки иң беренче аяк басарга этәргеч биргән безнең җиребез Актаныш җире, синең авылың. Менә шул турыда онытма бер вакытта да дип. Һәм моның белән минем әйтәсем килә, бер вакытта да үзегезне дә, үзегезнең янәшәдә үскән шәхесләрне, үзегезнең янәшәдә яшәгән үзегезнең авыл халкын, үзегезнең район халкын һәр вакыт без инде язучы булабыз монда. Кем генә булсак та, аларга мәрхәмәт белән карарга тиеш. Чөнки монда яшәгән халык, шушы авылда яшәгән халык, шушы Актанышта яшәгән халык безне туган җирле итеп яши. Без еракта булабыз, ул әллә кемнәр булып яшәсәк тә, әллә кайларда булсак та, шушында яшәгән халык безне Актаныш кешесе итеп яшәтә. Менә бу әйберне бер вакытта да онытмаска кирәк дип. Ә инде сабы ул турыда бер вакытта да онытмый. Ул турыда менә чыккан язучылар да әйттеләр, чыккан мондагы чыгыш ясаучылар да әйттеләр. Һәм мин дә ныклап әйтәм, менә шушы китапларда һәр вакыт ул үзенең туган җире турында яза. Үзенең туган ягын, туган җирен тарихка кертеп калдыра. Моның өчен дә зур рәхмәт сезгә, Индусабый. Һәм инде Индусабыны олылап, Индусабы белән бергә кайтып, безнең кичәбезгә ямысты. Индусабының шәхес буларак аны безгә танытуда тагы да ярдәм иткән, безнең балаларыбызга ярдәм иткән шәхесләргә бик зур рәхмәт сезгә. Телевидение хезмәткәрләренә, язучыларга да һәм барыгызга да бик зур рәхмәт сезгә. Здравствуйте. Рәхим итегез. Хәерле кич, кадерле якташларым. Миңа менә бүген сезнең белән шушы залда кара-каршы очрашып тору зур шатлык,
зур бәйрәм. Гомумән, әгәр дә язучы кешенең әсәрләрен укысалар, драматургның әсәрләрен сәхнәдә күрсәләр, кинода яки спектакльләрдә күрсәләр, ул аның өчен, аның иҗаты өчен бер тәргеш була. Һәм менә шундый мөмкинлекне булдырган өчен бүген Татарстан Язучылар Берлегенә, районыбызның җитәкчеләренә, минем авылдашларыма, якташларыма, мине санга санап, кешегә санап, иҗат кешесенә санап килгән барлык дусларыма, менә Казаннан бергә-бергә кайткан хезмәттәшләремә, гомумән барыгызга да бик күп рәхмәт, бик күп рәхмәт. Әлбәттә, айрым рәхмәт менә шушы минем әсәрләремне образларга салып, җанландырып, шушы сәхнәдә сезгә күрсәткән районыбызның сәнгать осталарына. Аларга айрым рәхмәт. Аннан соң минем алар белән инде беренче очрашуымда түгел, алар шушындай күркәм эшне беркадәр электә башкарганнар иде. Бүген аны тагын яңа сулыш белән яңаша әйтеп күрсәттеләр, сезнең алга яш буынга күрсәттеләр. Билгеле, менә шундый бер очрашуга гына нинди дә булса сәнгать кешесенең, язучының, әдип кешенең иҗатын туысы белән яктыртып бирү мөмкин түгел. Ул мөмкин булмаган хәл. Әле менә монда килер алдыннан да килергә берничә көн калгач кына мин нәшриятта бер юлы ике китабым басылып чыккан иде. Аның берсе «Балашак кайтавазы», «Балашак кайтавазы» дип атала. Икенчесе «Вадигер» әйтеп исем бирдек, повестьлар. «Балашак кайтавазында» кичкенә нәни балалардан башлап мәктәп яшендәге балалар өчен язылган повестьлар тупланган. Повестьлар дигәндә инде зурлар өчен язылган, зурлар өчен язылган әсәрләр тупланган. Боларны сез укый аларсыз, аларны китапханәгә алып килдек, районның барлык китапханәләрендә дә таратырлар. Мөмкинлегегез булса, теләгегез булса укырсыз. Һәм менә кайбер кешеләр анда үзләренең бәлки образларында очратырлар. Билгеле исемнәрен үзгәртеп инде. Шиялек кешеләре, шиялек сукмаклар дигән әдәби документаль повестьта үзләренең шәм исемнәрендә очратырлар. Өченче китабым да әзерләнгән иде, ләкин ансы нәшриятта чыгып өлгермәде. Сез инде индусавый бик җитди кеше икән дип уйламагыз. Кай вакытта шаярда беләбез. Өченче китабының исеме 99 шаяру дип исемләнгән иде. Бераздан ансыла чыгып җитәр, ләкин әле ул кашан монда килеп җитәр сезгә. Шуңа күрә мин шушы чыгачак китаптан берничә куплетны укып күрсәтмәкче булам. Әгәр дә вакытыгыз булса, тыңларга теләгегез булса. Ул инде 99 шаяру рубагыйлар. Сез рубагыйларның нәрсә икәнен беләсез инде. Бер шәргенә куплеттан тора торган мәхәббәт турындагы шигырьләр. Мин аларны билгеле Омар Хайямнар кебек итеп, матур итеп яза алмаганмындыр бәлки. Һәр хәлдә мин аларны шаян тонда язарга теләдем һәм шулай килеп чыкты да кебек инде. Мәхәббәт турында булгач, әлбәттә, беренче куплеты «Ак таныш кызларына» дип атала. Зиһенемне чуалтасыз, көләсез дә, күргән саен гашык булам берегезгә. Инду сабый, мин дә сине яратам дип, ник һаманда әйтмисезсең берегездә? Китче, җаный, шулай сөйеп карама, йөрәгемә сөю утын кадама. Үзең сөйеп карыйсың бит дисеңме? Нишлим, җаный, күңелем шундый алама. Чибәр кызның аяклары төз булганда фәрештәләр керә алмый имеш анда. Ә мин үзем фәрештә үк булмасам да, бераз басып торыр идем аның янында. Чибәр кызлар нигә туа бу дөньяга? Кунакка дип киләләр бит безнең янга. Килгәш килгәш буш китмим дип кайсылар у, кайсысы ушлап агу сала безнең янга. Кисәтү. Минутларны баганада сәгать саный. Чәчәк тотып күпме басып торам жаный. Аңла жаный, тұрып болмас былай келгел. Мен де жаный түшіп қалған парень түгел. Мишар қызына, мен үткенде тәрәзеңнен бақтың ма? Мені нешек, неше ва деп таптың ма? Әлі енді бір теңге санаби есімдіктен сәпсем сызып аттың ма? Түш көрдім, әлі мінамда мезгіл қызлары біз едік деп шиғыр айтып елдер ме? Мені оларға қарайтырғандыр енді түш көрдім. Сез имеш, сез 12 кыз имеш. 12-гә 12, 12 җегет тиеш. Без имеш, без 13 җегет имеш.
бигрәк яман төш имеш, 13-нче мине имеш. Подиум янында. Аяклар төз, кырфыклар без, юллар такыр. Күрәм кызкай, син бик шибәр, син бик матур. Беләсең ич инде сабый, иләс миләс. Кызыктырып йөрмә мине шырту матыр. Йөрәгемдә дүрт тәрәзә, дүрт капкаш, җаны сине югалтмамын бер тапкаш. Эш капкашын арендага бирәйек, әберсендә ике гына торайык. Ике гашыйк. Беләм инде, син дә гашыйк, мин дә гашыйк. Кашыш-машыш уеннарын әйдә ташлыйк. Кагаз язып, договорга кул куйып та, бергә-бергә эт мәшле тора башлыйк. Аяклы таяк. Сизми торам, кызлар килеп җиткән икән. Чәшәкле җәй әллә кашан иткән икән. Эш аяклап, бер бөкре каршып килә. Тәүбә-тәүбә, мин дә буны үпкән микән? Бовши шибәр, бовши гүзәл, бовши матур. Хәзер кем син? Үзем әйтәм, син әйтми тор. Эш аяклы бөкре, бөкрәйгән бер әби син. Настоящий гүзәл, матур дәвани син. Аждаһа да ашып йөри күпләрдә, сандугачта таныштырдым күпләргә. Берсе сайрый, берсе һаман ут чәшә. Мәхәббәт һәм хыянат ул кылаша. Бер шаян әйткән имеш, бу дөньяда туры килми үпкән сайын. Әбусы язып бетмәгән, гафу итегез. Йөгерек кызга. Һәм бар кызга. Китабымны укып кара, рыбагыйма? Рыбагыйлар язарга мин бер сабыйма? Хәзер инде укыганны аңламасаң, гаепләмә беләш башлы бу сантыйны. Рәхмәт. Киләчәктә дә бергә-бергә шаршыга язсын. Рәхмәт. Зур иҗат эше белән шөгыльләнә. Аның сокландыргыч әсәрләре халыкара мирас журналында даими рәвештә басылып килә. Укучыларны сөендергән китаплары тиз арада аларга барып җитә. Индус Серматовның халкыбыз рухын күтәргән, аның фикерлеү дәрәҗәсен арттырган, әхлакый рухи сифатларын саклаган, инкыраз һәм мирас палачларына нык киртә куйган бай әдәби иҗаты милләтебезнең рухи дөньясында мәңге яшәп, Индус Серматов сүзләре, Инсаф Хабибуллин тие, Татарстан, ватаным минем. Башланган юбилей кичәсе шушының белән тәмам. Хушыгыз, сәламәт булыгыз.